Хөрмәтле Әлфия Газизовна, мин Рәйхан Маняпова, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Мин Ташкентта яшим һәм Үзбәкстанда яшәүче татарлар өчен әдәбият, мәдәният һәм музыка буенча эшләр башкарам. Сезнең данлыклы әниегез Сара апа Садыкованың иҗатын без бик яратабыз һәм аның җырлары, романслары безнең җырчыларыбызның репертуарларында яңгырап тора. Һәм мин үзем дә берничә мәртәбә халкыбызның ак калфаклы сандугачы Сара апа Садыковага багышлап музыкаль кичәләр үткәрдем. Кадерле Әлфия Газизовна, сезне олы юбилеегыз белән кайнар тәбриклибез. Сезгә корычтай саулык, күкләрегездә аяз, тынычлык, озын гомер теләп калабыз. Балаларыгызның, оныкларыгызның хөрмәтендә, игелектә күп еллар матур-матур кояшлы көннәрдә яшәгез. Сезгә музыкаль сәлам, музыкаль бүләк итеп бүген дүрт җырымны җибәрәм. Бу җырлар, әлбәттә, сезнең әниегез Сара апа Садыкова язды. Хәсән Туфан сүзләренә иҗат ителгән ике романс, Шигърия һәм Әйләнеп кайталар. Партия, фортепиано партиясен минем кызым Әминә Закирова башкара. Аннары татар эстрадасының, татар җырларының йөзек кашы Җидегән чишмә Гомәр Башир сүзләренә иҗат ителгән һәм Бөек Ватан сугышының 75 еллыгына багышланган Мостафа Ногман сүзләренә иҗат ителгән Солдатым дигән җырым яңгыратам. Һәм бу җырларыбыз, безнең мин җырлаган җырларым Сара апаның якты истәлегенә багышлыйм. Һәм, әлбәттә, сезгә музыкаль сәлам итеп.